الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله سيد الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه البررة الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أما بعد أيها الناس أوصيكم بالتقوى الله عز وجل ونفسي أولا بالتقوى الله قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون صدق الله العظيم أما بعد برشا غلملرنا كشلرنا وجنلرنا برشا جانlı hem cansız mahluklarını köklerini ve jirlerini yoktan var kılıp terbiyelep, nimetlendirip, rızıklandırıp duruşu Rabbimiz Allah'a köngül türlerimizden çıkan ihlas, rahmetlerimiz, hamd senelerimiz, maqtav ulug'laularimiz erişip tursa idi. Ve hamda köngül türlerimizden çıkan salavat şeriflerimiz, hayır dualarımız, kaynar selamlarımız, peygamberlerinin ahırgısı, suyukli peygamberimiz bizler için usvetun hasene yani kurkem, örnek bulgan suyukli peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge ve hamda onun ehl-i beytine, sahaba-i kiramlarga, tabiğanlarga, izgi bendelerge erişip tursa idi. Şolay indi köngül türlerimizden çıkan hayır dualarımız, her barcha bizlerden dua ümit etüşü, ushbu dünyana iman bilen ötken mümin, müslüman kardeşlerimizge erişse idi. Indi Allah subhanahu ve teala her barchalarımızdan razı bulup, ushbu dünyada bendeşlik bilen, bilip bilmey kılgan, zor hem kişi günahlarımızını, hatalarımızını, yalgışlıklarımızını, kimşiliklerimizni, özünün kim mağfireti bilen yarlıkasa, gafur kılsa idi. Amin. Bugün sizin bilen Tirmizi hadisler jiyintığında, Tirmizi, Ahmed, Bukhari, Muslim hadisler jiyintığında tapşırıla turgan bir neçe hadis bilen, 2-3 hadis bilen tanışıp gidesim kela inşallah. Bu hadistagi aytilacak sözler ul bir yaş o'z vaqtida yaş bo'lgan sahabaga murojaat etilar. Lakin endi albatta bilamiz, mana shu sözler ul Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o'zining hikmati bilan shunday kengashlar bergan anag'ina tugul butuni bizga qolgan. Bu hadislarda shunday hadislar shiratında. Hamida olimlarimizning birisi bu hadis turunda shulay deb aytgan. Men bu hadis turunda fikrlandim. Ham ul meni shunday titrandirdi. Shundan so'ng men uzoq vaqt fikrlarimni to'play olmasha yurdim deydi. Kızganışqa qarşı kişiler bu hadisni bilmeyler, hem onun ma'nosini to'lisincha anglamaylar. Nega hadis turunda so'z bor? Hadis atala, endi bizning imom An-Navawi hadislar jiyintığında 18-ci hadis bo'lib kelar. Alloh Taolaning yordam etuvi ham saqlovi deb atalar. Gan Abil Abbas Abdullah ibn Abbas radıyallahu anhuma qala yani Abul Abbas Abdullah ibn Abbas radıyallahu anhuma Allah Teala'lardan razı bulsun aytdi, söyledi. Kuntu halfan Nabi sallallahu aleyhi ve sellem yevmen. Günlerinin birinde sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem artında, moyunda atta bargan vakitte artında oturup tura idim deydi. Faqala, hamul aytdi, ya gulamu, ay yaş yigit, gulam, yaş yigit. İnni uallimuka kalimatin. Dürüstlükte men seni hazır bir neçe sözge öğretem. Men sana hazır bir neçe söz aytam. İhfazillaha yahfazka. Allah Teala'nı sakla. Ol seni saklar. İhfazillaha tecidhu tujahak. Allah Teala'nı sakla.
һәм син аны үзеңнең каршында табачаксың, күрәчәксең. Иза сәәлтә фәсәлилләh. Әгәр дә нәрсә дә булса сорыйсың килсә, Аллаһ Тәгаләдән генә сора. Ва иза стә'антә фастә'ин билләh. Һәм инде әгәр дә нәрсә дә булса, кемнән дә булса ярдәм өмет итәсең килсә, ярдәм сорыйсың килсә, Аллаһ Тәгаләдән генә сора. Вa'lam һәм бил анна al-ummata law ijtama'at 'ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Һәм белеп тор, әгәр дә бөтен өммәт, бөтен кеше җыелышып сиңа ниндидер файда эшлиселәре килсә, файда китерәселәре, файда ясыйсылары килсә, бернинди файда да ясый алмаслар, Аллаһ Тәгаләдән узып, Аллаһ Тәгалә язганын гына сиңа ярдәм итә алырлар. Qad katabahu Allahu lak. Аллаһ Тәгалә язганын гына. Wa an ijtama'u 'ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu 'alayk. Һәм инде әгәр дә алар бөтенесе бергә җыелышып сиңа ниндидер зыян саласылары килсә, алар сиңа бернинди зыян да сала алмаслар, сиңа Аллаһ Тәгалә тарафыннан тәкъдиреңә язылганнан кала. Язылган кадәр генә. Руфи'атил aqlam ва jaffатис suhuf. Ягъни дөреслеккә каләмнәр күтәрелде һәм битләр инде кипте. Сухуфатлар кипте. Бу раваху Тирмизи. Ягъни бу инде Тирмизи хадислар җыентыгында тапшырыла торган хадис. Һәм инде икенче бер риваятта ди: "Ва qala hadithun hasanun sahihun wa fi riwayati ghayri Tirmizi." Һәм инде Тирмизи риваятыннан тыш тагын бер риваятта шушыңа охшаш икенче төрле әзгенә үзгәртелгән хадис тапшырыла. Анда әйтелә: "Ихфазиллаһа таҗидһу амамак." Аллаһ Тәгаләне сакла, син аны үзеңнең каршында табачаксың. "Тә'арраф илаллаһи фир-рахаи я'рифка фиш-шиддати." Аллаһ Тәгаләне сиңа рәхәт вакытта, фир-рахаи, сиңа рәхәт булган вакытта Аллаһ Тәгаләне сакла, ягъни бил, Аллаһ Тәгаләне бил, онытма. Я'рифка фиш-шиддати, сиңа начар вакытта, сиңа авыр вакытта Аллаһ Тәгалә сине беләчәк, онытмаячак, калдырмаячак. Вa'lam һәм белеп тор, аннама ахтаъака lam yakun liyusibaka. Нәрсә дә булса, сине урап узган булса, ул сиңа кагыла алмый иде. وما أصابك لم يكن ليخطئك. Һәм әгәр дә нәрсә дә булса, сиңа кагылган булса, синең өлешеңә тигән булса, бу сине урап уза алмый иде. Вa'lam һәм белеп тор, анна an-nasra ma'a as-sabri. Дөреслектә җиңү сабырлык артында. Wa anna al-faraja ma'a al-karbi. Һәм дөреслектә кайгы урынына шатлык. Wa anna ma'a al-usri yusra. Һәм инде авырлык урынына җиңеллек киләчәк. Диде сөйкле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Бу инде Әхмәд хадисләр җыентыгында тапшырыла торган шундый хадистә. Менә монда инде безгә шундый урынга тукталасым килә. Иң беренчесе, әлбәттә, ихфазиллаһа таҗидһу амамак. Ягъни Аллаһ Тәгаләне сакла. Аны ничек итеп сакларга без инде әлбәттә аңлыйбыздыр. Аны саклау дигән вакытта без инде Аллаһ Тәгаләне саклый алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә үзе безне саклый. Без инде аны саклау дигән төшенчә астында аңларга тиешлебез. Аллаһ Тәгаләнең тыйганнарын сакла. Аллаһ Тәгалә харам кылганнарны үтәмә. Аллаһ Тәгалә харам кылганнарга керергә саклан. Бу Аллаһ Тәгаләне саклау дигән. Һәм Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен сакла. 5 вакыт намаз турында фарыз, ваҗиб гамәлләр, сөннәт гамәлләр, менә бу инде безнең Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен саклау турында шулай ук сүз бара. Менә монда инде ихфазиллаһ, ягъни Аллаһ Тәгаләнең тыюларын сакла дигән вакытта шундый бер икенче бер хадис белән бәйлисем килә. Бу инде 6-нчы хадистә килә. 6-нчы хадис Имам Ан-Навави хадислар җыентыгында 6-нчы хадистә халал һәм харам дигән хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте. يعني مضى تبشر عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما. عبد الله النعمان بن بشير دان تبشر الله تعالى راضي بولسن. قال أولئك سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول.
Yani min işittim. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. İnnel halale beyyinun ve innel harama beyyinun. Yani dürüstlükte halal ol bilgili hem haram ol bilgili. Ve beynehuma umurun müştebihatun la ya'lemuhunne kethirun minen nas. Onların arasında halal bilen haram arasında köpkene kişi bilmey turgan şekilli meseleler var. فَمَنْ اِتَّقَ الشُّبُهَاتِ اِسْتَبْرَأَ لِدِينِهِ وَعِرْضِهِ. Yani kimde kim şubuhatlerge kağılmasa, alarını kaldırsa, اِسْتَبْرَأَ لِدِينِهِ وَعِرْضِهِ. Ol özünün dinen hem namusunu saklar. وَمَنْ وَقَعَ فِي الشُّبُهَاتِ وَقَعَ فِي الْحَرَامِ. Kimde kim şubuhat bulgan meselelerge kağılsa, alardan saklanmasa, yani şekli nerselerge kağılsa, alardan saklanmasa, وَقَعَ فِي الْحَرَامِ. Ol kişi haramga barıp irişecek, haramga düşecek. كَالرَّاعِي يَرْعَى حَوْلَ الْحِمَا يُوشِكُ أَنْ يَرْتَعَ فِيهِ. Yani bunda yine kötü şey misalın kitire sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hamul ayta أَلَا وَإِنَّ لِكُلِّ مَلِكٍ حِمَا وَأَلَا وَإِنَّ حِمَ اللّٰهِ مَحَارِمُهُ. Yani her bir padişahın değil, her bir padişahın özünün kötülüğü var, özünün basığı var. Allah subhanahu ve teala'nın basığı deyip aytgeni boyunda tege şunday şağıştırу, anın basığı ol indi, anın haramları, anın tıygan meseleleri, tıygan gamelleri, bizge qarata tıyılgan gameller. Менә шундай мисал китерәк сөйкле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм буенда көтүче мисалында. Мәсәлән, көтүче бит инде үзенең көтүлүген көтә, анда басу бар, кемнеңдер басуы бар. Мәсәлән, ниндидер бер начальникның, түрәнең, мәсәлән, инде зур гына кешенең басуы. Без аңа якын китергән сайын, шушы басуның шигенә көтүебезне якын китергән сайын, көтүнең менә шушы басуга кереп, аңа зыян салу ихтималы күпкә арта. Шуңа күрә, әгәр дә ул басу ниндидер зур кешенеке булса, без инде әлбәттә аннан урап узабыз, шитләп узабыз, аның шигенә китермибез малларны, сыерларны, көтүлекне. Шуның кебек Аллаһ Тәгаләнең тыюлыгы аның мөлкәте. Шушы тыюлыкның шигенә килгән сайын безнең менә шушы тыелган гамәлләрне үтәү ихтималы күпкә арта. Шуңа күрә кемдә кем ваҡа фи шубухати ваҡа фи харами диде сөйкле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Кемдә кем шушы шубухат булган шикле гамәлләргә якын килгән сайын, аның инде шушы харам булган гамәлләрне үтәү ихтималы күпкә арта. Менә да халал белән харам мәсьәләсе әлбәттә шундый нечкәлекләре бар. Ул да булса, biz харамнан тыела алмасак, бу бер хәл. Ягъни без зур гынахлы булабыз. Харам нәрсәне халалләштерсәк, бу харам түгел, бу халал дип әйтсәк, менә бу инде безне иманнан чыгара торган мәсьәлә булып тора. Һәм шулай халал булган нәрсәне харам дип әйтү дә шундый ук куркыныч астына килеп эләгә. Шуңа күрә мондый нәрсәләрдән сак булырга кирәк. Һәм инде шушы хадисның азагында сөйкле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Алла ва инна фил джасади мудга, иза салахат салаха аль-джасаду куллуху, ва иза фасадат фасада аль-джасаду куллуху, ала ва хия аль-qalb." Ягъни һәр бер тәндә шундый бер кисәк бар, ит кисәге бар ди сөйкле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Әгәр дә ул ит кисәге хәерле булса, төзек булса, бөтен тәне төзек була кешенең. Әгәр дә ул ит кисәге бозык булса, бөтен гәүдәсе, бөтен тәне бозыла кешенең ди. Ул да булса калб диде сөйкле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Ягъни менә бу калб инде безнең үзенә күрә шундый начальник формасын үти, безгә команда бирә, безгә ниндидер әмерләр бирә. Йөрәк безнең инде кул үрелә, йөрәк әмер биргән нәрсәләргә. Аягыбыз бара, аяк белән атлыйбыз, йөрәк әмер биргән урынга. Күз белән карыйбыз, йөрәк әмер иткән, йөрәк теләгән урынга. Шуңа күрә, әгәр дә безнең йөрәгебез, калбыбыз төзек булса, бөтен агъзабыз төзек җиргә генә бара, төзек нәрсәне генә эшли, төзек гамәлне генә башкара, төзек нәрсәгә генә, яхшы нәрсәгә генә карый. Әгәр дә калбыбыз бозык булса, бөтен тәнебез бозык нәрсәне генә үтәячәк диде сөйкле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Һәм инде шушы хадистә, беренче караган хадискә әйләнеп кайтабыз. Анда шундый сүзләре бар иде сөйкле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең. Ул әйтте: "Ихфазиллаһа таҗидһу амамак." Ягъни Аллаһ Тәгаләне сакла, син аны үзеңнең каршыңда табачаксың дип әйтте сөйкле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Һәм шуннан да Аллаһ субханаһу ва тәгалә Куръан Кәримдә булай дип әйтә: "Бисмиллаһир рахманир рахим.
إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Yani dürüstlükte Allah subhanahu ve teala taqva bendeler bilen hem izgi ameller kılışlar bilen dedi sevgili Allah subhanahu ve teala. İndi Allah subhanahu ve teala her başkalarımızga nasiplardan eylesin. Şu dünyada yaşagan vakitte bizge ağır vakitte da bizge jingil vakitte da Allah Teala'nı isten çıkarmayışa her vakitte dillerimiz zikirde bulup, көңілләребез izgilikte bulup, ağzalarımız yaxşı ameller gene başkarıp şu dünyada Allah Teala'nın haramlarından tıyılıp, Allah Teala emir etkenlerini ötep, tügel ötep, Allah Teala'nın süyüklü bendeleri cümlesinden bulup, dünya ve ahiret bakıt saadetlerine erişirge, her başkalarımızga da Allah Subhanahu ve Teala nasiplardan eylese idi. Amin. Barakallahu lana ve lekum fil Kur'anil azim ve nefa'na ve iyyakum bil ayati ve zikril hakim. İnnehu huvel gafurur rahim, el cevadul kerim, el aliyyul azim, es-semi'ud du'a. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه يزد لكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله أكبر لو كنتم تعلمون.